Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli тамашачылар, Хозур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Гадәттәгечә сезнең белән мин, Резида Саляхова. Бүген студиябызда кунакта күп кенә республика күләм турнирлар призеры, Билбау көрәше буенча спорт мастерына кандидат һәм бик күп сабан туйларында абсолют батыр калган егетебез Расул Гиззатуллин. Ассаламу алейкум, Расул. Ва алейкум ассалам ва баракатух. Без сезне күрүебезгә бик шатбыз. Рәхмәт килүегез өчен. Сөйләшүне шуннан башлый әле. Мөхәммәд пәйгамбәребез, аңа Аллаһның рәхмәте ва сәламы булсын, йөгерү, атларда йөрү, җәядән ату, йөзү кебек һәм көрәш кебек спорт төрләрен бик файдалыга санаган, шулай бит аның белән шөгыльләнергә кушкан. Көрәш чыннан да шундый затлы спорт төреме ул? Әйе, көрәш шундый затлы спорт төре, чөнки бит инде безнең дин буенча битләргә, сугырга интергә ярамый. Көрәштә без андый ниләр приемнар кулланмыйбыз инде. Демәк, ул нинди сыйфатларны үстерергә тырыша менә адәм баласында шушы көрәш? Бу бит инде бирешмәскә. Беренчедән инде Максатчан булырга. Әлбәттә, максатчан булырга, ихтияр көчен итәргә. Ул бөтен нәрсә белән нәрсә безнең хәзерге тормышта очраша, шуңа бөтен нәрсәне булыша инде. Спорт. Шул көрәш. Потому что бөтен җирдә көрәшәбез. Бөтен тормышны көрәшәбез. Тормыш үзе көрәш дисезме? Исламда бит көндәшкә җәрәхәт китерә торган спорт белән шөгыльләнмәскә кушкан. Ни дәрәҗәдә травма алырга мөмкин әлеге спорт төрендә? Ну, бөтен спорт төрендә травма алырга мөмкин инде, но бездә бит инде көрәштә теге специаль итеп җәрәхәт ясарга теләкләребез юк. Ул теге максат куелмаган. Ул теге травма ялгыш булырга может инде. Ул теге оступился инде, ялгыш кына инде. Но без специально травмировать итмибез инде. Ул теге ялгыш кына булып китергә может, теге любой спортта бар инде ул травма. Профессиональ көрәшчеләр барыбер ничек итеп имгәнмәскә, ничек итеп дөрес төшәргә, аның барсында өйрәтәләр инде сезгә, шулай бит? Ну, беренче ук мин даже спортзалга килгәндә, иң беренче миңа тренерым өйрәтте дөрес җыгылырга. Чөнки көрәштә падениялар, җыгылулар күп була. Шуңа күрә иң беренче, наверное, бер 3 занятие инде, 3 дәрестә безнең җыгылу өйрәтелде инде. Дөрес җыгылырга. Ничек итеп имгәнмәскә? Әйе, группироваться итеп дөрес җыгылырга өйрәттеләр. Бигрәк тә кайсы әгъзаңны сакларга кирәк көрәштә? Башыңнымы, кайда? Нәрсә, нинди әгъзага төшү куркынычы зуррак? Ул любой яктан ничек җыгылмасаң да инде бөтен җиргә травма була инде. Теге орган, теге если даже билгә аркага каты итеп җыгылсак, органнар селкенеп куярга может инде. Чөнки шуңа инде дөрес группировация итәргә кирәк. Аңлашылды. Көрәшчеләр арасында намаздагы егетләребез бихисап, шулай бит. Бу нәрсә белән бәйле икән? Бу милли спорт төре булганга шулаймы ул? Ну, теге намазга күбесе баса инде хәзер. Но мин моңа теге спортны китермәсем инде, чөнки күп кеше уже дөрес якны аңлый. Дин бит инде ислам дине дөреслек дине, чиста дин дип атала. Шуңа күрә инде күбесе теге көрәшчеләр намаз укый дип, намазга басам дип басмый, дөреслек ягына бара. Димәк, бу спорт белән беренчектә бәйле түгел. Бу спортка юк, спортның ни юк монда. Хәзер бит яшьләр арасында бигрәк тә күбәйде бу, шулай бит, менә дингә килү, намазга басу, бу бер-беренә карап яшьләр шулай тартылалармы? Ничек уйлыйсыз? Әллә хәзер шундый вазгыятьме безнең илебездә? Юк инде, теге күбесе инде менә бер-берсенә карап, бер-берсенә күреп, ул бит инде яңа, мин үзем килгәндә дә инде бу миңа яңа шикелле бер теге кызык, менә шулай өйрәтеп, нитеп, дөрес аңлатып бирделәр миңа. Менә шуннан инде дөрес аңлатудан тора инде ул. Дөрес дәват ясасаң, аңлатсаң кешегә, ул үзе әкренләп тартыла башлый шуңа. Без Расул сөйләшүебезне бераздан дәвам итәрбез. Әлегә даими сәхифәбезгә тукталыйк. Бүген сәхифәбездә Тимергали хәзрәт безгә нәкъ менә спорт турында сөйләр. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadırdı har vaqtda da musulmon kishisi ul kuchli bo'lirga tegish deb. Ham bigrak da shunday bir hadis bor. Al-mu'minu qawiyyun khayrun min al-mu'mini da'if dedi. Kuchli mu'min za'if mu'minga qaraganda ko'pga xayrliroq dedi. Chunki uning jamiyatga foyda keltiruvi ko'proq. Ruhiy yoqdan da fizik yoqdan da kuchli bo'lirga tegish dedi Peygamber sallallohu alayhi vasallam. Анан соң Пейгамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйтәдер иде, мусламаннарга нинди спорт юнәлешләрен Пейгамбар саллаллаху алейхи ва саллям күбрәк безгә
әйтеп қалдырған, үндеп қалдырған. Біріншісі езу дейді. Екіншісі шабу. Футбол, башқа түрлі шуңа ұқсаған, шаба тұрған нендей спорт түрлері бар, шуң білен бәйлі болған. Езу әйе, оқтан ату. Бүгін күнде нендегені анды түрлер бар, спорт түрлері оқтан ата тұрған. Хам енді атта шабу. Ол да спорт өзіне көре бейді. Конный спорт бар бейді бізде. Мәне шуларны мұсылман кішісі ішерге тиеш. Шабу, егіру, езу, ату, секіру, барысы да кірген. Бұларны мұсылман кішісі білірге тиеш деді Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Әгер де бұларны білмесе, ауырлық келе екен тұрмышында, ол өзінің ватанын нешік сақлай, ғаиләсін нешік сақлай. Яғни мұсылман кішісі бүтін түрлі спорт яқларында да тырышырға тиеш ішлерге. Әлбәтті аңының үшін вақытта табырға керек бетінде. Тағын бір әйбірін айтасы келесі сізге. Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям күрәшерге яратадыр еді. Хатта бір зор ғана кіші келіп Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям янына, әгер де сен мені жеңсең, мен иман кетірем сеңа дейді. Шында Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям анан білен күрәшті, Алланың рахметі білен аны жеңді. Чөнки бұл кішіні бір кіші де жеңе алмады. Пейғамбарымыз жеңді. Шундан соң ол иман кетірі. Шыннан да Расулулла екен дей. Яғни Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям күрәшерге яратадыр еді. Мәчітте өп күрәшедір еді. Шихаб Мәржани хазіретлері бізде күрәшедір еді. Бүгін күнде біздің мүфти бізде күрәші, Пейғамбарымыз сүннетін өтіп. Бұл Пейғамбарымыз сүннеті шыннан да. Мұсылман кішісі мәне жушыларына ішлі білірге тиеш. Ләкин кішінің сәләмәтлігіне зарарлы болған спорт түрлері, бокс, карате, яғни ол алың білен шүғіліне ала, әлмен спаррингте болғанда, алар бір-бірісіне зарар кетірелер. Хам енді зор ареналарда алар қатнашып, ақша ниеті білән анды нәрселер бізде тыйылған. Чөнки кішінің сәләмәтлігіне зор зарар кетірі. Әмма кішінің сәләмәтлігіне керісінше файда кетірі тұрған спортларны біз ғамәлді һәр вақытта да қолланырға тиеш, һәм өзімізде шуның білән шұғылданырға тиеш. Тырышырға тиеш енді. Хатын қыздарыбызға келгенде алар міне Пейғамбарымыз айтқан бүтін түрлі спорт yönelişleri білән дә шүғыллана ала үйінде. Хәзрәт квартирада қая була инде дип сорыйлар. Әйтәм, балконың зур булса, була инде дип әйтәләр инде. Ләкин шуннан да хатын кызлар өчен бүгенге көндә бар айрым, мәсәлән, спорт комплекслар. Хатын кызлар өчен айрым вакыт бар, ирләр өчен айрым вакыт бар. Кайбер җирләрдә бар, кайбер җирләрдә юк. Кызганычка каршы ирләр хатын кызлар белән бергә күп очракта була. Әлбәттә, анда җиргә хатын кызларга бармаска кирәк. Ирләргә дә тәкъдим итмәс идем. Теге фитнес клубларын әйтәм инде. Хатын кыз өендә бала тәрбияләсә, моннан да зур спорт булмаса аның өчен. Чөнки баланы тәрбияләү үзе бер спорт инде ул җәмәгать. Хатын кыз җыкламый, хатын кыз көнен-төнен эшли, җафашигә күтәреп җири, үзе бер физкультура бит инде. Җыштыра, ашата, жуа. Ир кеше нинди генә спортсмен булса да аны күтәрә алмаячак. Хатын кыз күтәргән йөкне. Менә бу хатын кыз шипшин спортсмен булачак. Менә шуны хатын кызга төп вазифасы аның хәерле ана булу. Менә шул. Хөрмәтле тамашачылар, без дәвам итәбез. Хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта көрәшче Рәсүл Гыйззатуллин. Рәсүл, ничә яшьтән көрәшә башладыгыз? Мин инде көрәшкә яшь чактан, 10 яшь булган микән, 10 тулып бетмәгәндер инде, мен көрәшә башладым. Ничек килдегез моңа? Әтиәннәрегез алып килдеме иде әле балам? Юк, бу миңа әтиәннәр алып килмәде. Бу безнең теге дәресләр, секциялар инде кич белән буладыр инде, кичкә 6-ларда, 5-ләрдә. Шул вакытта әни белән әтиләр эштән кайтадыр, дәрес тикшерә башлыйлар. Син качар өчен? Шул нидән качып инде җыри башладым. Бу мин теге
Көрәшәм дип жүрмәдем инде башта. Теге кызык инде, бүтән яшь бит әле, бәләкәй. Уйнарга, нитергә безгә теге тренерлар артык бәйләнмидер инде теге. Без разминкалар, ниләр ясыйдык инде, калганны уйнап йөридек инде. Без бит инде бәләкәй әле, теге артык безгә көч сынарга нитмиләр иде. Кушмыйлар иде. Шуңа күрә инде миңа уен өчен генә җөрдем инде башта. Теге профессиональ көрәшәм, нитәм дип андый уйлар юк инде. Аннан соң инде җитди. Аннан соң инде кернәп теге шөгыльләнә башлагач, уже дус-малайлар теге җиңүләргә ирешә башлагач, бу миңа уже бик кызык була башлады. Теге бүләкләр, бүләкләр шундый теге җиңү дә түгел инде, именно теге бүләге инде башта. Стимул уянды инде. Бүләге торган нитергә. Шуңа күрә инде кернәп уже более серьезно шөгыльләнә башладым. И шулай итеп инде беренче урыннар ала башладым. Но озак кына бер шөгыльләнә башлагач инде бер 3-4 ел урыннар ала алмадым. Теге бирешмәдем. Менә шул теге көрәш безнең сила воли инде нитә бит инде бирешмәскә күп кенә проигрывать итә, җиңеләдер инде. Но җиңелгәч тә теге җыгылгач торып басып яңадан барадыр инде. И шулай итеп инде аннары иң беренче урыным шул беренче урын булды инде миңа. Димәк, син инде икенче, өченче урыннарны алып тормадың, иң беренче итеп беренче урынга лаек булдың. Әлбәттә, иң беренче җиңүем беренче урын китерде дип миңа. И шуннан соң инде теге хәтерләмим, что икенче, өченче урыннар хәтерләмим. Теге беренчене алгач инде мин гел беренче барды инде. Беренчелеккә омтыла башлады. Ничә яшьләр иде син ул вакытта? Бу ничә яшь булган икән? 14 яшьләр булгандыр инде. Шулайрактыр инде. Но бу теге безнең беренче урыннар дип инде теге район соревнованиялары инде. Аннары республиканскийларга чыга башладым. Республиканскийларда шулай ук бер республиканскига чыккач тоже бер 2-3 ел инде җиңелүләр шул ук бирешмәү минем. Бирешмәү и анда да кернәп инде китте. Но беренче урын түгел инде, беренчесе өченче урын ие. Но бу минем өчен теге тренер өчен дә бик олы шатлык безнең. Республика күләмендә инде призер алу. Сабантуйларда җиңә башладың инде киреңне? Сабантуйларда җиңә башладым, Үз авырлыгыңда. Иң беренче теге 18 яшьләргә хәтле буладыр инде теге тоже тәкә. Бу инде минем өчен бик ни иде инде теге алырга тәкә. Анда теге бүләгенә карамыйсың, нәрсә бирәләр, ул тәкәгә карап торасың инде. Егетләр белән келәмдә кырыенда утырып инде и күбесенчә шул тәкәгә карап торасың инде, алып булыр микән дип. Иң беренче тәкәмне шул 18 яшьләргә хәтле яшүсмерләрдә көрәшкәндә 15 яшендә алдым инде мин. Иртә булган ул? Ну, иртә дип инде бу бик авыр. Чөнки теге миңа 15 яшь кенә, калганнар 18 яшьлекләр дә бар инде, улар вес белән түгел бу. Теге общая жеребьевка, теге веслап түгел, шуңа күрә бик читен. Но җиңеп булды инде. Бу тоже бик олы шатлык инде миңа. Инде горурлык. Әтиәнең өчен инде зур шатлык дигән сөз. Әтиәнең өчен инде бик алар өчен. Балаңның шундый зур уңышларга ирешү бит инде әтиәнең өчен бик зур шатлык, горурлык. Аны инде мин теге аның хәтлек аңламагандыр. Әниләр күп шатлаган аның шатланган. Демәк, спортка килүең 10 яшьләргә туры килсә, дингә килүең ничә яшьләргә туры килде? Алар икесе дә бер тирә килдеңме син спорт белән дингә әллә? Бер тирә дип әйтмәсәм инде. Соңрак? Диненә соңрак килдем. Но ләкин дә алай да әти инде бәләкәй чактан бәйрәмнәргә, гаит бәйрәмнәренә, Корбан бәйрәмнәренә бәләкәй чакта инде бер 10 яшьтәндер инде, бәлки иртәрәктәдер, үзе белән мәчеткә җөртәдер инде. Теге җәмәгать намазларына, бәйрәм намазларына парадыр инде. Чтоб менә прям гел дингә бирелдем мин, бу соңрак килде инде миңа. Бу соңрак теге ничә ел әйтә алмыйм инде. Хәтерләмим, но барыбер соңрак килде. Моңа минем дус малай. Якынлаштырды, ничек толчок бирде. Этәргеш бирде. Этәргеш бирде миңа. Мин дә иренә башлаган идем, но мәчеткә керергә ничектер уяладыр идем. Кыйынсыну бар шулай. Кыйынсыну бар, ул аңлатып булмый аны. Теге бүтәнчелек кешеләр сиңа ниләр ничек карарлар шикелле ул шундай аңлатып булмый аны. Менә шулай мәчеткә башта дус малай белән тренировкаларда гына укыйдырык. Тренировка вакытында перерывлар ясап инде вакыты кергәч шунда укыйдырык. Аннары инде ул минем белән әйдә мәчеткә дип, җомгага алып барды. Да
бұл мен маңа ничектер вағызлар тыңлап кіріп кеттім. Бик шады бұл меңа. И шунан инде ансыз да қорықмыша инде теге ялмыша, нетмеша мәчеткә йөри башладым. Я кірнеп үйрене башладым инде калган кагыйдаларын. Субханалла, мақтауға лайық сыйфатлар. Ходай кабул итсен иң мөһиме. Амин, шулай булсын. Менә спорт белән динне бергә алып барганда аның кыенлыклары тумыймы? Мәсәлән, ураза вакытында спортчы режимына үзгәрешләр кертергә туры килмиме? Ул бераз үзгәрешләр керә инде. Теге ураза вакытында ашамагач, эчмәгәч инде суда ярамый бит инде хәл әзрәк. Шуңа тренировкалар бераз кысыла. Үзенчә ялда инде организмда ял итә чистарына. Бу теге плюс да бар инде. Ул ягынан теге плюслары да бар. Но тренировкаларны уже теге усиленно тренироваться булмый инде. Шитен хәлләр бетә. Авыз ачканнан соң да теге җырып карасаң була, но юк инде. Теге җәй көннәрне вакыт әз аралары. Аралары әз, шуңа күрә теге артык шөгыльләнеп булмый инде. Бераз кысылып торабыз. Ярар, үзегез әйтмешләр, организмга да ял кирәк бит бераз. Адәм баласына ял итүдә үзенчә бәләкәй генә отпуск. Отпуск. Ярар, анысы да яхшы. Менә спорт ярдәмендә үзегездә тагын нинди сыйфатлар булдырдыгыз? Менә бу максатчанлык, ихтыяр көчен тәрбияләү, ул инде сезгә кичкенәдән Аллаһ тарафыннан салынган булды микән? Әллә шулай да көрәш уяттымы менә бу сыйфатларны сездә? Буларны әти дә воспитывает инде миндә, бирешмәскә. Но аннары теге спортка кереп киткәч инде спорт айрымча ныграк өйрәтте моны миндә. Теге идәгеләр әтиәниләр биреп куйды. Орлыгын салды, калганын инде тренировкаларда шөгыльләнүдән ителде инде, ачылып китте. Менә соңгы арада хатын-кызлар да көрәшә башладылар, шулай бит. Сез ничек карыйсыз бу әйбергә? Минем өчен теге хатын-кыз көрәшүе ул әллә ничек дика. Сәер миңа. Чөнки хатын-кыз бит ул шәшәк шикелле генә инде. Ул бала үстерергә тиеш, ий карап җиргә инде идәге очакны. Идәге җылылыкны булдыручы. Идәге җылылыкны булдыручы ул женственный булырга тиеш, йомшак, нечкә. Спорт инде ул анда бит инде барбер грубость. Шуңа күрә мин юк, минем өчен юк. Андый менә хатын-кыз менә шундый силовой спортларда минем өчен ул миңа ошамый. Мен принимать мин. Шулаймы? Хәтта үзегез өйләнгәнче хәләл җефете эзләү процессы дигәндә андый көрәшче хатыннар, кызлар арасыннан эзләү булмады инде. Хәтта күзегездә төшмәде. Юк, мин хатын-кызлар көшен карарга да яратмыйм. Мин карамыйдыр инде. Минем өчен әллә ничек ул. Мин шатмыйм андый нәрсәне. Ләкин бу кирәкме, ничек уйлыйсыз? Бу минем мнением инде кирәкми. Минемчә кирәкми ул. Нәрсәгә ул? Ул җәрәхәтләнүләр дә бар бит инде. Хатын-кызның вазифасы бүтән, бу җир йөзендә шулай бит. Бүтән. Чөнки мин беләм анда теге балалы хатыннар да көрәшә. Ул бит инде җәрәхәтләнергә мөмкин. Ан балалары бар. Авыррак җәрәхәт булса инде, инвалидность, Алла сакласын. Шуңа күрә мин андыйны принимать итмим. Хатын-кыз үзен күбрәк гаиләгә, балаларына багышларга тиеш. Гаиләгә, балаларына. Хөрмәтле тамашачылар, Рәсүл Гыйззатуллин белән сөйләшүебезне дәвам итәбез. Гомумән, сабырлык тормышта нәрсә бирә ул? Сине нинди җиңүләргә китерде сабырлык? Хәзер спорт турында гына түгел, гомумән тормышыңда. Сабырлык бик улы. Бик кирәк нәрсә, шулай. Бик кирәк нәрсә ул. Сабырлыксыз булмый. Любой эштәме, син спорттамы, гаиләңдәме сабыр булырга тиеш. Чөнки төрле авырлыклар да була. Түзергә дигән бит инде, түзеп алырга. Ул менә шул сабырлык белән нары җиңеллек тә булып китә. Шуңа күрә менә көрәштә дә инде безнең күпме түзергә туры килде. Менә әйтеп үткәнем бит инде теге җиңелдем дә инде. Җиңелгәннән соң теге түзеп, сабырлыгымны күрсәтеп, яңадан торып басып, яңадан көрәштем. Көрәш ягыннан шул инде. Күпме авыртуга түзәсез әле сез анда? Хайран җәрәхәтләнүләр дә булды минем. Теге ташлыйм дип тә уйлаган идем, инде ташлап та караган идем. Ташлый алмадым. Барыбер кире кайттым. Барыбер кире кайттым. Түзеп алдым.
Біраз сабырлығымны көрсеттім, біраз. И шунан соң яңадан кері қайттым инде. Шуңа ойлады сабырлық. Ойлады сабырлық нәрсе керек инде. Керектір инде? Керек инде, сабырлық ойлады да керек. Әлбәттә, ике төрле гаиләдә тәрбияләнгән, ике төрле кеше очраша, бер мөхиттә яши башлыйлар, шулай бит. Син үзеңчә тәрбияләнгән, ул үзенчә тәрбияләнгән, аның өчен кыйммәтләр бәлки башкачарактыр, синең өчен башкача, монда инде бер-береңә юл куя белергә кирәк. Сабыр итергә туры килгән мизгелләр күп була бит инде гаилә тормышында. Монсы дөрес инде, беренче вакытларда теге өйләнешкәч, гаилә кыра башлагач инде барыбер ул бүтән гаиләдән, мин бүтән гаиләдән. Күбенчә мин спорт белән генә яшәдем инде, характер бүтән, теге боевой дим инде. Хатын-кыз белән тора башлагач, хатыным белән тора башлагач инде йомшаграк булырга кирәк. Кайдыр менә спорт мин теге үзеңнең көчеңне күрсәтергә кирәкми. Бераз басылырга кирәк уже. Басылырга үзеңнең йомшаклыгыңны күрсәтәсең инде, уступать итә беләсең, жол бирәсең инде. Шундый якларда менә сабырлык инде. Ансы дөресе я. Хатыныгыз сабыр, хатын-кызмы? Хатыным минем бик сабыр. Шулаймы? Минем белән сабыр булмыйча булмый дисезме? Ие, хатыным бик сабыр. Мин дә бик шат, миңа үзенә дә әйтәм инде. Әйтәм, син бик сабыр инде минем. Әйтеп торгач ярар инде, рәхмәт. Аңа рәхәт булып китәдер шуннан соң. Ул елмая инде, рәхәт булып китәдер инде, ансы да шулай инде. Ул бит инде мин үземне беләм, характерым нинди икәнен. Теге тискәре якларыгызны да бик шәп беләсез димәк. Инде, ул менә йомшак кына ничектер управлять итә белә инде аның белән. Менә хатын-кызның иң яхшы сыйфаты шушыдыр инде ул менә. Әзмәүрдәй ират белән ничектер управлять итү дөрес сүз түгел инде ул. Ничектер муен буларак башка дөрес фикерләр биреп, юнәлеш биреп җибәрү. Дөрес итеп моторлап биреп җибәрә. Әйе, дөрес итеп моторлап биреп җибәрә. Ярар, әфәрин, бик әйбәт монысы. Сабырлык дигәннән син бит әле Гөлназны үзеңә каратканда да бик сабыр булырга туры килгән диләр. Ничек итеп караттың син Гөлназны үзеңә? Бик авыр булган бугай бу. Мондай булай дип әйтмәсем инде, но теге крашеваларга туры килде инде. Менә. Крашеваларга туры килде. Үземә каратыр өчен мин бит инде теге аның белән таныша башлаганда инде сакаллы идем инде. Шундай теге грубыйрак шикелле инде. Әйе. Шуңа күрә ул шулай дип кабул иткән инде сине башта. Инде, ничек дим инде. Дөрес булмасын, ул теге бандитрак шикеллерәк кыяфәт белән. Шундыйрак иде. Ул шуңа теге ничектер расстояниедә тотып алды инде мине. Якын китермәде, но мин бирешмәдем. Спортның да үзенекене итте, максатчанлык. Әйе, бирешмәдем. Барыбер әкренәп кенә адымлар ясап, аны удивлять итеп, төрле сюрпризлар белән сюрпризлар белән шаккатып инде үземә әкренәп караттым инде аны. Хәзер инде күпме өйләнешкәнегезгә? Өйләнешкәнебезгә безгә 2 ел була. 2 ел була, Алла бирсә. Субханалла. Аннан соң бит әле тагы бер шатлыгыгыз бар. 2018 ел бит әле сезгә бәбиде алып килде, шулай бит Рамзан улыгыз дөньяга. Октябрь көнне, җомга көнне. Менә бит субханалла. Җомга көнне Рамзан дөньяга килде. Улым дөньяга килде, улыбыз дөньяга килде инде. Бу безнең өчен бик шатлык иде. Әлбәттә. Менә беренче төсләр белән әйтеп булмый инде. Бу теге шатлыклы күз яшьләре дә чыкты инде ул көнне. Менә хәзер дә күз алдымда инде ул көнем. Әйтәм бит инде сүзләр белән әйтеп булмый. Хәтта сүз табып булмый. Сүз табып булмый, бу бик шатлык, аны бит инде 9 ай буе көтәсең. Ниндирәк булыр икән инде, ничек инде очрашуны көтәсең, ахыргы 9нчы ай көннәрне инде, яна бит инде катырак көтәсең инде, кайчан күрешәбез инде, күрешәбезме инде. Шул теге
врачлар да айрым срок койганнары бит инде ул срокны уздык инде без. Узган эгенде ансы бит инде тагын да авыррак инде сихирга очрашырга тиешик бит инде дип хаман китәсен инде. Телемисең мени безнең белән очрашырга дип. Инде хатында инде кайчан күрешәбез инде дип. Шундай сүзләр дә булды инде. Бик каты киттек инде без аны. Әлбәттә. Ул инде срогын узу дигәннән күрәсең Аллаһ Тәгалә тарафыннан әле вакыты җитмәгән булган. Сәгате сугуга 12 октябрь көнне шушы якты дөньяга аваз салды димәк Рамзан. Син бит инде ата кешегә тиешле нәрсә гакыйка корбанында чалгансың икән. Шул турыда да сөйләп үтәле зинһар. Бу акыйка корбаны инде ул бала тугач, ир бала тугач инде 2 сарык суйла аның исеменә кушып. Кыз бала булганда инде 1 сарык. Аның үзенчәлекләре бик күп. Аны син 18 яшь тулганчы балага инде үткә ясарга тиеш әти буларак. Инде 18 яшь үткәнче син ясамасаң, син уже аңа ясый алмыйсың, чөнки совершеннолетие инде баланың була. Ул аннары үз исеменә үзе чала. Аны инде чалганда баланың акчасыннан инде чалынырга тиеш түгел. Демәк 18 яшын үтсә дә ата кеше бирергә тиешме бу акча? Ансы юк, ансы чакта, ул чакта 18 яшь үткәч инде малай үзе чала, үз акчасына инде. Несовершеннолетиега хәтле инде моны әти кеше үз акчасына яса, бала акчасына кергә тиеш түгел. Возможность булмаса да инде бала акчасына кирелсә инде, ул аны аннары возмещать итәргә тиеш. Шундый ниләр дә бар инде. Һәм әлеге чалган сарыкларны кайда тапшыру, ниләр дә бар бит инде, сез кая тапшырдыгыз аны? Без инде ул итеп аш үзгәрттек. Кеше туганнар, кеше ашаттык инде. Аннары калганнарын да тараттык, бераз ник тараттык инде, үзебезгә дә калдырдык, чөнки аның тек үзеңә дә калдыра аласың. Кайсарын ашатасың инде кеше. Аны бит теге әйтләп бит инде пешереп нитергә кирәк. Ул теге мондай корбанныкы булса инде теге пешмән килеш таратасың бит инде. Акыйканыкны инде әйтелә пешереп. Аны теге мәчләргә дә бирсәң була инде, теге ашлар уздырыла бит инде. Шул чакка да бирергә була инде аны. Ярый, демәк, иң зур эш эшләнгән инде, ләкин әле шулай да ир балага карата зур эшләрегез әле алда көтә. Сезне Алла бирсә, әле алда, барсын алда әле. Аларында исән сау гына башкарып чыгарга насыйп итсен Ходай. Амин, шулай. Ярдәменнән ташламасын. Гаиләң синең тормышыңны ни дәрәҗәдә үзгәртте? Менә әйттең инде, мин спорт белән генә яшәдем моңынча. Гөлназ минем тормышымны бик күпкә үзгәртте, йомшартты мине дидең. Менә улың тууы ничек үзгәртте синең тормышыңны? Менә әйткәнемчә инде өйләнгәч тә инде теге йомшаграк булырга өйрәндем. Үземнең турында гына уйлаганда инде көрәш турында, көрәш эш, үземдә генә әйткәндә инде артык уйлар керми. Тренировка, эш, мәчет, шундый эшләр генә эшләгәндә өйләнгәч инде гаиләңә бик күп внимание бирәсең инде, чөнки хатын-кызга внимание кирәк. Игътибар кирәк. Игътибарсыз калдырга ярамый аны. Чөнки ул чәчәк аннары сула башлый игътибарсыз. Аңа игътибар теге гөлгә су сибеп торган кебек, хатын-кызга шул су кебек кирәк шул игътибар. Менә инде гаиләбездә улыбыз да ниткәч инде тугач эшләргә киткәндә дә улың турында уйлыйсың. Тренировкада булганда да улың турында уйлыйсың. Теге елмаюлары, теге ничек дим инде, ул хәзер теге сөйләшә дә бит инде үзенчәлекле сөйләшә. Авызлар чыгара. Авызлары, шуларны искә төшерәсең инде теге эштә торганда да инде елмаеп куясың инде теге үзе аңламыйча инде кырыйдагы кешеләр теге карап куя инде, ник елмая икән бу дип инде. Теге бер нәрсә түгел дип әйтәсең инде. Менә шулар искә төшә инде, өйгә тарта. Катырак тарта өйгә. Тормыш кыйммәтләре үзгәрдеме? Аны күрергә үзгәрде, әлбәттә үзгәрде. Теге хатын гына булганда инде ансы аерымча бүтән бер нәрсә инде бала туу. Ям бит инде өйгә ашыгасың. Именно бала янына ашыгасың. Аны күрергә, күтәреп алырга, кочаклап алырга. Аны исләргә. Ансы әйтерлек түгел инде ул теге баллы шундый исләр инде. Әле ул шуңа теге күтәргәч тә бит инде
үзенең авызларын әйтеп куя бит инде теге сине таныган шикелле инде. Таныган шул теге йөрәкләрне җибетеп җибәрә инде. Шулай. Чыннан да бу бик бәхетле мизгелләр. Адәм баласының, ир-атның да, хатын-кызның да иң зур вазифасы менә шушыдыр, күрәсең, яңа буын үстерү, яңа тормыш бүләк итү, яңа кеше бүләк итү менә шушы якты дөньяга. Шуңа күрә Алла бирсә, артыгыз, тагын бәбиләрегез тусын, гаиләгез зурайсын, исән сау булыгыз, бәхетле тормышларда яшәгез, иманлы балалар үстерергә насыйп итсен Ходай. Бик зур рәхмәт бүген килгәнегез өчен, сезнең белән бик кызыклы әңгәмә кырдык. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт чакырган өчен. Хөрмәтле тамашачылар, бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта көрәшче, бик күп сабан туйларда абсолют батыр булып калган егетебез Рәсүл Гыйззатуллин булды. Исән сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.